الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ Субханаһу ва Тааля хәмд сәнабыз булсын. Ике дөньяга хәмәт, э, рәхмәт булып җәмеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түрләреннән чыккан сава шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһтан рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, безнең иманыбыз берничә өлештән тора. Без иң беренчедән Аллаһ Тәгаләгә ышанабыз. Аның фәрештәләренә ышанабыз. Китапларына ышанабыз. Пәйгамбәрләренә ышанабыз. Кыямәт көненә ышанабыз һәм тәкъдиргә ышанабыз. Һәм менә шул җәмәгать тәкъдир дигән әйберне дөрес иттереп аңларга кирәк. Аллаһ Тәгалә әйтте Коръән Кәримдә: "Инна куллә шәйин халакнаху бикадарин." Дөреслектә һәрбер нәрсәне без бу дөньяда тәкъдир белән юктан бар иттек. Һәрбер нәрсәнең үзенең кадәре бар, үзенең юлы бар. Һәм бүтән бер аятта Аллаһ Тәгалә безгә шуны аңлатып нәрсә ди? Ма асаба мин мусибатин фил арди ва ла фи анфусикум илля фи китабин мин кабли ай мин кабли ан набрааха. Дөреслектә, ди, җирдә бер нәрсә дә, бер теге мусыйба, бер авырлык та, бер сынау да килеп чыкмас, җир йөзендә булсын, сезнең үзегездә булсын, ди, шул нәрсәне Аллаһ Тәгалә инде китапта, китабында, Ләүхул Мәхфузда язмыйча калдырма, э, калдырмасын. Аллаһ Тәгалә инде язып куйды. Аннары гына шул нәрсә килеп чыга җир йөзендә. Иннә зәликә алаллаһи ясир. Һәм Аллаһ Тәгалә шул аятны ничек бетерә? Дөреслектә шул әйбер Аллаһ Тәгаләгә бик җиңел. Кырмыска кая нинди нәрсәгә баскан? Агачның һәрбер яфрагы кая төшкәндә нинди урынга төшкән? Һәрбер яңгырның тамчысы, һәрбер тамчысы кайчан, кая, нинди урынга төшә, нинди аның нәтиҗәсе була икәнлеген менә шундый әйберләрне бөтенесен иң кечкенәдән алып, иң зурларга хәтле Аллаһ Тәгалә бөтенесен язып куйды, белеп тора. Һәм әйтә, бу Аллаһ Тәгаләгә бик җиңел нәрсә. Һәм җәмәгать менә шул тәкъдир дигән әйберне кеше теге белә башлый да, аннары шуның турында уйланып, бәхәсләшә башлый. Хәтта сәхабәләр арасында да ул әйбер булган. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм бер вакыт мәчеткә килгәч, кергәч, сәхабәләр җыелышып, шул тәкъдир турында бәхәсләшеп утыралар икән. Юк, болайрак дөресрәк, юк, тегеләйрәк дөресрәк. Юк, шулай эшлибез, юк, тегеләй эшлибез дип, бер-берсенә икән шулай сөйләшеп торалар, әйтеп торалар. Шул нәрсәне күргәч, ишеткәч, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм шундый бер сүз әйтте. Ул ди, Сезгә кадәр булган халыклар тәкъдир турында бәхәсләшеп адаштылар, ди. Адаштылар, ди. Чөнки кечкенә бер кешенең акылы белән шул Аллаһ Тәгаләнең зур бер чиксез бер тәкъдирне аңлап булмый берничек тә. Ә кеше шуны аңлап маташа. Бүтән бер шундый күренеш күргәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм нәрсә диде? Тәкъдир турында бәхәсләшмәгез, ди. Ул Аллаһ Тәгаләнең бөек бер гыйлеме. Тәкъдир ул Аллаһ Тәгаләнең сере. Аны фәрештәләр дә, адәм дә, җиннәр дә белми, ди. Беркем белми аны. Киләчәктә нәрсә булачак, кешенең тормышы нинди нәтиҗәсе булачак, беркем белми. Ә кеше шуны белим дип, ниндидер гөнаһлар кылып, төрле шундый бер сихерчеләргә йөреп, бер тормышына нәтиҗә ясый башлый. Хәтта мәчеткә дә менә ахыргы вакытларда шундый кешеләре күбәеп бара, киләләр дә әйтәләр, әйдәгез әле менә исемен алмаштырыйк бер кешенең, әйдәгез әле менә шундый бер әйбер эшләп куйыйк, тегене укып куйыйк, моны укып куйыйк. Мәйтәм, ничек монда шундый фикергә килдегез, мәчеткә ни өчен килдегез дип, әйтәләр, фәлән-фәлән әбигә барган идек, ул безгә менә шундый бер әйбер әйтте. Мәчеткә барыгыз. Шул фәлән-фәлән эшне эшләп карагыз. Әйе, җәмәгать, бер яктан яхшы сүз әйтте, ләкин икенче яктан менә шундый бер сихерче бер әбигәме, бабайгамы, кемгә бару, аның нәтиҗәсе начар. Хәтта шундый бер изге эшләп тә кеше артында менә бу әби әйткән сүзен эшлим әле дип әйтеп торса, бу ширк эшенә керергә мөмкин. Мәсәлән, бер әби әйтә, корбан чал, сарыкны чал, монда килгәннәр бар шундый кешеләр. Әйтә, безгә кара сарыкны чалыгыз. Мин әйтәм, нишләп караны табып булмаса, мин әйтәм, акны чалып җибәрербез. Юк, юк, безгә кара-кара гына кирәк. Мин әйтәм, ни өчен? Менә фәлән әби әйтте, кара сарыкны гына чалырга кирәк корбанга. Менә шундый бер фикер белән, кара булсын, ак булсын, бүтән бер нәрсә булсын, тәкъдиргә ышанмыйча, кеше менә шундый бер сихерчегә барып, мин изге эш кылам, гыйбадәт кылам, корбан чалам дип әйтсә дә, нияте бу әбинең сүзен үтәү. Шул ширк гамәленә керә, менә бу тәкъдиргә каршы килү килүгә керә. Һәм ул нәрсә бүгенге көндә менә ничек тә таралып бара. Шуңа күрә галимнәрнең дә шундый сүзе бар, тәкъдир ул диңгез кебек бер тирән әйбер. Кеше анда керсә ди, диңгезгә тирәнгә керсә нишли бата. Монда да шулай. Әгәр дә кеше шул тәкъдир мәсьәләсен уйлап, фикерләп, мин моны аңлап бетерәсем килә дип әйтә башласа, бер заман бата. Җә шул ширк эшенә кереп китә, җә инде бөтенләй диннән чыгып китә, җә инде андый мисаллар да бар тормышта, акылны югалта кеше. Акылы китә. Түзмичә, сабыр итмичә, менә тәнгә бер шундый бер нагрузка бирсәк, бер әйберне, мәсәлән, өстебезгә күтәрсәк, бер тәнебезнең әгъзасы сына. Җә кул сына, җә бил янда авырттыра, җә аяк сына. Монда да шулай, акыл, акылга бер теге аның көченә булмаган әйберне йөкләсәң, акылга, акыл да югала, акыл да сына. Андый бар мисаллар. Шуңа күрә менә ул якны дөрес иттереп кулланырга кирәк, җәмәгать, ул иманның ягын. Һәм инде җәмәгать шул сәхабәләр вакытында да ул хаталар булды, шул тәкъдир белән бәйле хаталар. Аны дөрес кулланмау, дөрес аңламау хаталар. Аның мисалы Гумар радиаллаһу анху бик инде киң таралган кыйсса, тагын бер тапкыр искә төшерәм. Гомәр радиаллаһу анһу хәлифә булганда, шул җитәкче булып бер сәфәрдә үзенең шул гаскәре белән бара иде. Бер шәһәргә юлда бер шәһәргә керергә тиеш иделәр. Шул шәһәргә барганда каршына бер кеше очрады да әйтә, анда шул ваба чире дип чума таралган. Кешеләр арасында чума чире бик үтерә торган бер чир. Шунда Гомәр радиаллаһу анһу пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм сүзен төшереп, әгәр дә сез белсәгез, шул бер шәһәрдә шундый куркыныч бер чир таралганын, ул шәһәргә кермәгез, ди. Әгәр дә шул шәһәр эчендә булсагыз, ул шәһәрдән чыкмагыз, диде пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Шул шәһәр эчендә калыгыз. Шунда Гомәр радиаллаһу анһу гаскәрен борды да икенче якка китте, икенче якка китте, бу шәһәргә кермәде. Шунда янда булган кешеләр, дуслары, бер кеше килеп әйткән: "Эй Гомәр, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиреннән качасыңмы әллә?" Гомәрне гаепләде. Дөрес эшләмәдең. Тәкъдирдә язылган булса авырга, авырып китәбез. Язылмаган булмаса авырмыйбыз. Шул план буенча бу шәһәргә керергә кирәк иде дип, шундый бер замечание ясады Гомәргә радиаллаһу анһу. Шунда Гомәр радиаллаһу анһу нәрсә дип әйтте? Әйе ди, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиреннән Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә качам ди. Менә Гомәр дөрес тәкъдирне аңлап, дөрес кулланды. Әйе, Аллаһ Тәгалә ничек язган, шулай була, ләкин минем менә шул шәһәрдән барып китүем, ул да тәкъдирдә язылган. Әйе, ди, Аллаһ Тәгалә тәкъдиреннән Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә күчәм. Качам. Бер кая үзгәртеп булмый бер нәрсә. Ләкин без, безнең нәрсә бар? Безнең ихтиярыбыз бар. Аллаһ Тәгалә безгә ихтияр бирде, дөрес иттереп эшләргә. Шул акыл белән эшләргә, акыл белән кулланырга, файдаланырга, тормышны дөрес иттереп алып барырга. Һәм безнең сайлау Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә язылган. Шуңа күрә бер дә сылтап булмый, кайбер кешеләр бер гөнаһ кылалар да, бер гөнаһ юлдан баралар да, нәрсә диләр? Бу Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире миңа шулай язылган. Аллаһ Тәгалә миңа шулай язган, начар кеше булырга, гөнаһлы кеше булырга. Аракы эчеп йөрергә, тәмәке тартып йөрергә. Миңа Аллаһ Тәгалә шулай язган, зина кылып йөрергә. Мин бер нишли алмыйм дип әйткән. Юк, алай гына сылтап булмый. Аллаһ Тәгалә һәрбер кешегә сайлау бирә, һәрбер кешегә. Бер кешегә дә золымлык китерми Аллаһ Тәгалә. Кеше үзе сайлый. Үзе сайлый. Шуңа күрә менә бу ике мәсьәләне берләштерү кешегә бик авыр. Бер яктан сайлау бар, икенче яктан Аллаһ Тәгалә бөтенесе язып куйган безгә. Әйе, сайлау бар. Без үзебез җаваплы сайлау өчен. Ләкин Аллаһ Тәгалә белеп тора безнең нәрсә сайлап алганыбызны. Ләкин безнең ихтиярыбыз бар. Шуңа күрә менә бу җәмәгать без шул тәкъдир мәсьәләсен кайчан күбрәк кулланабыз? Кайчан менә шул Аллаһ Тәгалә әйткән нәрсә булганнан соң бер авырлык, бер шундый сынау тормышыбызга килеп төшсә, без инде әйтәбез, бу Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире. Бер нишләтеп, үзгәртеп булмый бу тәкъдирне. Бигрәк тә инде үлем белән бәйләнгәндә җәмәгать, инде бер туганыбыз, якыныбыз, бигрәк тә яшь вакытта вафат булса, балалар вафат булса, инде күңелгә шундый бер фикер керә башлый, ничек инде болай килеп чыкты? Шундый яшь вакытта кеше бу дөньядан китте. Әле күпме яшәр иде? Ни өчен Аллаһ Тәгалә болай эшләде дип, кеше менә шундый бер уйлар йөртә башлый. Ләкин җәмәгать ул дөрес түгел, без әйтәбез, ул вакытта менә бу Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире. Аллаһ Тәгалә язды шул әйберне. Бер ничек тә аны үзгәртеп булмый дип, шул нәрсәне инде күңелендә тота ул фикерне. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә шундый бер аят әйтә аның турында: Аллаһу ятаваффал анфуса хина маутиха. Үлем вакыты килгәч ди, җан кешенең шул чыга башлагач ди, Аллаһ Тәгалә аның җанын ала. Ятаваффа. Үлә ди бу кеше. Җаны чыгып китә. Вәлләти ләм тәмут фи мәнамиһа. Ә инде үлем вакыты килеп җитмәгән вакытта Аллаһ Тәгалә ятаваффа, җанын ала кайчан? Аның йоклаган вакытта ди. Кеше йоклаганда шулай ук аның чыгып китә, шулай ук Аллаһ Тәгалә аның җанын ала. Икесе дә бер төрле үлеп китү кешенең һәм йоклап китү. Ләкин йоклаганда шул җанның тән белән бер элемтә кала, үлгәч ул элемтә юк. Аннары Аллаһ Тәгалә әйтә, "Фәюмсику ләти када алейхәл мәүтә". Һәм шул йоклаганда алган җанны кайбер җаннарын үзенә калдыра ди. Әгәр дә ди аның вакыты килеп җитсә, шул җанның үлү вакыты килеп җитсә, ул җанны үзенә калдыра ди, кайтармый кешегә ди. Ва юрсилул ухра иля әҗәли мусамма. Ә инде бүтәннәрне ди, кемнең әле вакыты җитмәде, яңадан кайтара, юрсилу җибәрә яңадан тәнгә кайтыгыз дип, иля әҗәли мусамма билгеләнгән бер вакытка хәтле. Билгеләнгән бер вакытка хәтле. Инде вакыт һәрбер җанның билгеләнгән. Хәтта үлгәндә чыгып китә җан. Ә инде уянганда кайбер кешенең кайта, кайбер кешенең кайтмый җаннары. Әгәр дә язылган булган вакыты, шул вакыты килеп җитсә, инде җаны кайтмый кешенең. Инна фи залика лааятин ликауми ятафаккарун. Һәм Аллаһ та нәрсә ди? Шул аятны ничек бетерә? Дөреслектә ди, менә бу нәрсәләрдә, менә шул йоклаганда ничек җаныбыз чыгып китә, ничек яңадан кайта тәнебезгә. Бу ди бик зур күрсәткеч, бик зур дәлил, бик зур аятлар ди. Кем өчен? Шул фикерләгән кавымнар, кешеләр өчен. Кем бераз генә фикерләсә, бераз генә уйласа, хәтта менә шул йокларга ятканда инде әйтә, мин менә хәзер йоклап китәм, җаным чыгып китә, аның догасы да бар, пәйгамбәрнең догасы, шундый мәгънәдә, саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең. Инде әгәр дә җанымны алып калсаң, теге аны гафу ит, әгәр дә җанымны кайтарсаң, э, теге хәерле тормыш насыйп ит дип. Шундый мәгънәдә догасы бар. Без инде менә шул нәрсәне хәтта инде йокы алдыннан уйлап куйсак, уянганнан соң, карале, Аллаһ Тәгалә җанымны кайтарды, минем бит җаным чыгып киткән иде. Һә кайтты җаным, безнең менә шул Тормышыбызга, динебезгә, иман ягыннан да карашыбыз инде бүтәнчәрәк булыр иде. Әгәр дә менә без шул нәрсәне э, куллансак. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә аятьтә, аның турында уйланыгыз. Каумун ятәфәккәрун, уйлый торган халыклардан булыгыз. Шул нәрсәләрдә ки, шул аятләрдә үзегезгә бер зур күрсәткеч, бер зур гыйбрәт алыгыз. Аллаһ Тәгалә безгә менә шул нәрсәне ирештерә һәм инде безне шул нәрсәгә чакыра. Шуңа күрә менә без шул иманнарыбызны дөресләп, шул тәкъдирләрне дөрес иттереп аңлап, инде тормышыбызда шул тәкъдир буенча инде яшәп, Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә инде шул җәннәт әһелләреннән булырга насыйп итсен. Баракаллаһу лана ва лакум фи Куръанил азим, нафана ва ийякум бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хуа җавадул карим ва самиуд дуа.